укыганда мин үземне качан булса да тегүче, я дизайнер, я дизайнер булырмын дип уйламаган идем. Дөресен әйткәндә, башыма да китермәгән идем. Әнием, дәвәнием кул эшләре осталары булуга карамастан, әни мине бик әйбәт тегүче, ömür буе шул эш белән шөгыльләнгән. Миңа бу эш кечкенә чакта кызык иде дип әйтә алмыйм. Курчакларга киемнәр тегә идем инде, әлбәттә. Алар һәр көнне бер киемнән, төрле киемнән йөриләр иде. Моның белән һәрбер кыз да шөгыльләнәдер дип уйлыйм. 5 ел укыдым. Үземнең берничә коллекциямны чыгардым. Рәсем ясау белән генә түгел, бит әле тегергә дә өйрәнергә кирәк иде. Шуның өчен мин параллельно университет белән колледжга укырга кирдем. Анда 3 ел укып, тегүче дипломын алып чыктым. Когда я работала в лицее номер 42, к нам пришла учиться группа из Института легкой промышленности девочек. Они поступили в институте на первый курс на дизайнера и пришли набирать практику к нам в училище. И эта группа была группа закройщиков. Учились они 3 года, в том числе и в этой группе была инженер. Мы начали с ней сначала вдвоем, потом спрос у нас стал, не спрос, а количество учащихся все больше и больше, и наши курсы расширились. Сейчас у нас работает 7 преподавателей. Работают преподаватели все очень опытные. Университетта 4-нче курста укыганда мин үземнең тегү мәктәбен ачып җибәрдем. Күп кенә кеше кызыксына инде, ничек 19 яшьтә курыкмыйча шундый эш ача алдың, акча каян алдың, синең гаиләң байдыр инде дип сорыйлар. Дөресен генә әйткәндә, минем ул мәктәпне ачканда үземнең 10 мең акчам бар иде. Мин 4-нче курска кадәр иемдә заказга киемнәр тиктем. Минем клиентский базам бар иде инде, кечкенә генә булса да. Казанда беренче тегү мәктәбе бар, ләкин безнең мәктәпнең үзенчәлеге буларак, без укуларны урыс телендә дә, теләгән кызларга татар телендә дә аңлатабыз. Мәктәп инде 4 ел эшли, 4 ел эчендә 2000-нән артык кеше безнең мәктәпне бетереп тегергә өйрәнде. Күбесенчә 90% диярлек, бәлки күбрәктер бу кызлар, хатын-кызлар. Алар безнең курсларны бетергәннән соң күбесе үзләре өчен өйрәнергә килә безнең курсларга. Идәгеләргә, үзләренә тегәләр киемнәр безнең курсларны бетергәннән соң. Бар шундый категория кызлар, алар бездән өйрәнеп чыкканнан соң үз эшләрен ачып җибәрәләр. Ателье, интернет кибетме, менә шундый уй белән киләләр безнең курсларга, һәм аларның башта булып чыга нәтиҗәдә. Шулай безнең курсларга сирәк кенә булса да егетләр дә килгәли, языла. Һәрберсе үзенә бик кызыклы очраклар булгалый ул егетләр белән. Кайсыдыр үзенә кием тегергә килә, чөнки аның карашына туры килгән киемнәр Казан кибетләрендә юк. Ул ниндидер экстравагантный киемнәр киеп йөрергә тели, шулай килеп укып чыгалар да үзләренә кием тегеп киеп йөриләр. Шулай ук бер егет укыган иде безнең курсларда. Аның хатыны Үзбәкстанда 5 баласы бар, һәм хатынның курсларда укырга мөмкинлеге дә юк, Үзбәкстанда курсларда юк икән. Шул егет безгә килеп курсларны бетерде, иң әйбәт нәтиҗәләр күрсәтте бөтен кызлар арасында, бөтен кызларны узып китеп. Һәм без анардан сораган идек, син нигә килдең соң курсларга, нәрсәгә кирәксең бу сиңа дип. Менә кайтам да Үзбәкстанга хатынымны тегергә өйрәтәм, без шунда цех ачып, үзебезнең бизнесыбызны башлыйбыз ди.